Biz урыс кешесен телевизор караганда гына күрә идек. Бу теге үскән вакытта да университет аракыраш бар, теге укырга туры килде инде. Анда бит русча укыталар. Бар безер авыракта без теге шын ши татар малайын, татар авылында татарча үскән. Әниләрнең бер кашанда теге татар кызына гына өйлән дип әйткәннәр булмады. Аны үзебез дә теге белеп үстек инде. Татар мөхитендә үскәч, тем более диндә булгач шулай бит, ислам динендә балалар белән әниләр, әтиләр аралашмый. Гаиләдә хәзер аралашу кимеде. Бөтенесе бит дөнья куа, ипотекага, кредитка утыртып калдырдылар. Бөтенесен акчаштыра кирәк. Шабара кирәк. Бала белән аралашу ничектер гаиләдә икенче планга калып бара. Телефон гына тоттыралар да, шул телефонда карап утыралар. Һәм әлбәттә аралашмагач бала нишәсен инде ул. Нәрсә белән күбрәк контактка керә, нәрсәне ул күбрәк карый. Шул телдә сөйләшә. Аның күбесен монда бик әйтергә дә ярамый, теге кирип китәләр кайберәгә. Шундый теге бестолковый әйберләр карарга мөмкиндер, әйме, мәгънәсез. Андый очракта мин аларны теге төзәтеп әйтеп җибәрәм, монда карарга ярамый. Әйтәгез, удалить итеп куйган вакытларда минем күп булды, YouTube'ларны карамасыннар. Шул мультфильмнәрне телевизордан үзем кайбер вакытта сайлап, шуларны карагыз дип куйгаларга тырышам инде. Татар әкиятләре сирәк-мирәк килеп чыккалы ул интернетлардан кайбер вакыт мин теге горурланып карап утырам. Карагыз, нинди матур әкият төшергәннәр дип, менә суаналары турында, мәшһүрләр турында. Балалар ничексен карыйлар. Шундый кыз бик яратып карыйлар, менә андый әкиятләр, андый мультфильмнар күбрәк булсын инде дип телим инде мин үзем. Үзем әлбәттә аңлыйм, мондый әкиятләр, мультфильмнар булсын өчен бик зур финанслар кирәк. Аны теге шәхси кешеләр генә төшереп, оештырып, алай киң площадкаларга чыгара алмыйдыр, әгәр дә дәүләт моңа ничектер зур итеп ярдәм итмәсә. Бүтән кеше киләчәктә зур уңышка ирешер өчен аның фундаменты, нигезе нык булырга тиеш. Нигез, фундамент ул нәкъ менә гаиләдән башлана. Ул бер мәктәптә дә телне өйрәтмиләр сиңа, балалар бакчасында да телне өйрәтмиләр, бөтенесе гаиләдән башлана. Әгәр син гаиләдә татарча сөйләшеп, баланың күңеленә шушы телгә карата, милләткә карата мәхәббәт сала аласың икән, тормышта аның үзенең бер кыйбасы, үзенең бер юнәлеше була. Балаларның әнисе Гөлшат бик тырыша инде безнең. Прямо менә теге беренче бала Зифаның үскән вакытында үзе теге уеннар ясап, тизәткечләр ясап, теге төрле китаплар алып татарча шулай итеп аның белән эшләде, үстерде. Бәлкем шуңа да аның менә шигырьләр ятлауга хәтере яхшыдыр дип уйлыйм мин. Әлбәттә баланы нәрсә белән кызыксындырасың иң беренче. Әйдә син моны эшлә, менә шул шигырьне яз, сиңа бер уенчык алып бирәбез. Иң гади шуннан башлана инде. Чөнки баланы башка бер белән анда теге җәлеп итү кыен инде, шулай бит. Безнең естественно су аккан шикелле бара бу гаиләдә татар теле.